Ел укытучы бәйгесен мөгаллимнәр ел сайын көтеп ала. Аңа алдан әзерләнә. Ноябрь аенда укытучылар мәктәптә сайлап алу турын үтте. Муниципаль этапта иң-иңнәр катнаша. Укытучының һәм аның остазының бергә хезмәттәшлек итеп эшли торган бәйге булып тора. Монда мәктәптә укытучы үзе генә әзерләми, аңа коллективның да ярдәме кирәк. Һәм дәрес күрсәткән мәктәптәге балаларның да аларга теләктәшлек белдерүләре кирәк. Һәм менә шушы 3 көн дәвамында без 3 мәктәптә дә балаларның да, мәктәп коллективының да, администрацияның да ярдәмен тойдык. Бәйгедә укытучының узак еллар дәвамында тупланган тәҗрибә багажы барлана. Педагогика, методика казанышларын хезмәт практикасында куллану осталыгы күрсәтелә. Укытучылар үзләренә таныш булмаган укучылар белән 3 төрле сынау уздылар. Бүген мин ел укытучысы конкурсында катнашам. 4-нче сыйныфта дәрес һәм тәрбия сәгате биреп чыктым. Хәзергесе вакытта бик тулкынланып мастер-класска әзерләнәм. Бу конкурс укытучы өчен иң зур сынау. Монда bütün эш алымнары, эш осталыгы чагылырга тиеш. Мөгаллимнәр 20 минутлык тәрбия сәгатьләре күрсәттеләр. Дәрестән тыш эшчәнлек вакытында аларның таныш булмаган аудитория белән аралашу осталыгы да бәяләнә. Бәйгедә укытучы компетенциясенә жюри әгъзаларының гына түгел, мәктәп укучыларының да үз бәясе бар. В этом открытом классном часу мы решали логические задачи, было очень интересно и познавательно. Классный час нам очень понравился. Урок вел молодой и очень позитивный учитель. Нам очень понравились его задачи, они были очень интересными и познавательными для нас. Ел укытучы бәйгесендә 3 елга кадәр педагогик стажы булган яшь укытучылар да катнаша. Алар өчен педагогик дебют номинациясе булдырылган. Гимназияның физик укытучысы Ринат Әгләмовның эш стажы 2 ел. Хезмәттәшләре аңа зур өметләр баглыйлар. Ринат Булатович очень активный человек, который ответственный в первую очередь. И как учитель он, можно сказать, он на своем месте. И я надеюсь, что вот этот конкурс ему даст еще больше толчок на дальнейшую деятельность. Бәйгенең муниципаль этабы тәмамланды. Конкурста катнашкан барлык укытучыларның нәтиҗәләрен җыйганнан соң компетентлы жюри җиңүчеләрне билгеләячәк. Бу мөгаллимнәрне зона этабындагы сынаулар көтә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.